Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал, хәерле кич. Һөнәри осталык буенча 2021 елгы Европа чемпионатында җиңү яулаган Татарстан егет-кызлары Казанга кайтып җитте. Аларны бүген көндез Габдулла Тукай исемендәге халыкара аэропортта каршы алдылар. Исегезгә төшерәбез, бу көннәрдә Австриянең Грац шәһәрендә Евроскиллс Грац 2021 ярышлары үтте. Анда 31 илдән 400 оста катнаша. 50-гә якын компетенциядә көчнаштылар. Россия җыелма командасы беренче урынга лаек булды. Бу зур җиңүдә Татарстанлыларның да өлеше салды. Яшь чемпионнар белән Илдар Софиуллин аралашты. Әлеге егет кызларның яуланган медальләр генә түгел, куллары да алтын. Шулай булмаса, алар Татарстанга зур казаныш белән кайтмас та иде. Катлаулы ярыш, ерак юллар бик талчыктырса да, җиңү шатлыгы барын да оныттырган. Екатерина Садыкова Казан медицина күллиятендә укый. Бүген Европа күләм җиңүгә зур өлеш кертсә, киләчәктә кешеләр сәламәтлеге өчен көрәшергә ниятли. Впечатление незабываемое. Бу гомердә онытылмаслык уңыш. 2 ел ныклап әзерләндек, медицина буенча җиңү яуладым. Европада уңышка ирешү өчен бик тырышырга туры килде. Без сынатмадык. Наши девчонки лучше всех. Чемпионнарны каршы алырга аларның дуслары, әти-әниләре дә килгән. Бу кыз безнең колледжда укый, 3нче курста. Без аның белән бик нык горурланабыз. Ул безнең йолдызыбыз. Мин Владислав Дюбановның әнисе булам. Улым мобиль робот техникасы компетенциясендә җиңү яулады. Горурланам, шатланам. Аның абыйсы да чемпион. Шуннан үрнәк алып үсте. Еще раз доказали. Хис кичерешләр искиткеч, зурлап каршы алдылар. Без үзебезнең көчле икәнебезне Европада исбатладык. Көндәшлек көчле иде. Һөнәри осталык буенча 2021 елгы Европа чемпионаты Австриянең Грац шәһәрендә 22 сентябрьдән 26-на кадәр үтте. Мондый ярышлар 2 елга бер мәртәбә оештырыла. Тик узган ел пандемия белән бәйле төстә үткәрелмәгән иде. Европа чемпионатында 31 илдән 400 катнашучы 50-гә якын компетенциядә көй сынашты. Россия җыелма команда составында 57 кеше иде. Шуларның 17-се Татарстанның алтын куллы егет кызлары. Исегезгә төшәбез, республика командасы Уфада узган Россия чемпионатында да җиңүгә ирешкән иде. Бу уңайдан алтын куллы чемпионнарны Казан Кремлендә Рөстәм Миннеханов та хөрмәтләде. Я искренне поздравляю чемпионов, призеров с таким отличным результатом. Күп кенә киш куелган, өйрәтүләр алып барылды, компетенциялар буенча шартлар тудырылды һәм менә куйган хезмәтнең нәтиҗәсен күрү Европа күләмендә ул әлбәттә безне сөендерә. 30 медаль, 5 медальон Россия күләмендә, шуның 17се безнең медаль. Европадагы ярышта гомуми күрсәткечләр буенча Россия җыелма командасы беренче урынга чыкты. Бу уңышта Татарстанлыларның да өлеше зур. Республика яшьләре 14 медаль белән кайтты, шуларның 7се алтын. Безнең егетләр электроника, мобиль робот техникасы, ресторан, медицина эшмәкәрлек юнәлешендә зур осталык күрсәтте. Европадан җиңү яулап кайткан яшьләрнең шатлыклары гына түгел, максатлары да зурдан. Инде тагын якынча 1 елдан һөнәри осталык буенча Шанхайда дөнья чемпионаты узачак. Анда да алтын медальләр яулау өчен бүгеннән үк чын мәгънәсендә җиң сызганып әзерләнә башларга кирәк. Илдар Софиуллин, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Коронавирус белән авыручылар саны арту сәбәпле Россиянең 6 төбәгендә чикләү чараларын көчәйттеләр. Саратовта мәктәп укучылары дистанцияле төстә белем алуга күчте. Әлеге төбәктә фудкортларны һәм зур сәүдә үзәкләрендәге күңел ачу бүлмәләрендә яптылар. Күрше Удмуртия Республикасында 5 октябрьдан спорт ярышларына, күргәзмәләргә, кино һәм театрларга прививка ясатуны раслаган QR-кодлар яисә тискәре ПЦР-тест белән генә кертәчәкләр. Пермь краенда җәмәгать туклануы биналарында да шундый ук таләп. Самара өлкәсе губернаторы Дмитрий Азаров сәүдә үзәкләрендә һәм җәмәгать транспортында битлек режимын контрольдә тотуны көчәйтергә буйырды. Халыкны мәдәни күңел ачу һәм фитнес үзәкләренә QR-кодлар белән генә кертергә планлаштырулары турында белдерде. Курск өлкәсенең белем бирү учреждениеләрендә масса күләм чараларны үткәрүне тыйдылар. Музыка һәм сәнгать мәктәпләрендә укучы балаларны дистанцияле төстә белем алуга күчерделәр. Спорт ярышларын тамашачы онлайн гына карый алачак. Чувашиядә да масса күләм чаралар үткәрү тыелган. Кичә Россиядә коронавирустан гомере өзелүчеләр саны буенча пандемия башланганнан бирле иң зур күрсәткеч теркәлгән иде. Бүген дә кимеми, киресенчә 2 кешегә артык, барлыгы 857 кеше, соңгы тәүлектә ил буенча тагын 22430 кеше ковид йоктырган, узганы белән чагыштырганда 900гә якын кешегә күбрәк. Татарстанда 57 яңа очрак теркәлгән дип хәбәр итә оператив штаб. Аларның 26-сы хастаханәдә, 31-е өйдә дәвалана. Узган тәүлектә 28 кеше әлеге авырудан савыккан, шул арада бары 1550 кеше прививка ясаткан. Татарстан кардиологлары борчуда коронавирус йөрәк кан тамырлары системасына зур зыян китерә икән белгечләр фикерен реальное время интернет газетасыннан укый аласыз.
Татарстанда сугба этләрдән куркып яшәүчеләр әле дә бар. Шушы көннәрдә генә Казан һәм Түбән Кама шәһәрләрендә алар балаларны тешләгән, башкалада гына урам этләрен аулауны сорап, халык контроле системасына 5500 гариза килгән. Федераль канун сугба этләрне атуны тыя. Әлегә алар белән бәйле проблеманы хәл итүнең бердән-бер юлы стерильләштерү, кытыру чиренә каршы вакцина да ясау. Шуннан соң этләрне кабат иреккә җибәрәләр. Алар һөҗүменнән ничек сакланырга соң? Руслан Хаснулдинов шул сорауга җавап эзләде. Пожалуйста, что-нибудь предпримите, пока что-то плачевно не произошло с детьми. Түбән Камадагы Гайнули исемендәге урамда яшәүчеләрнең тәмам түземлеге калмаган әтиәнләр мәктәпкә балаларны җибәрергә куркып торабыз диләр. Балалар да шом эчендә. Когда мы идем в школу, они просто идут за нами и отбирают мешки. Этләр чүп савытларын актара, күгәрченнәргә ташлана, хәтта кешеләрдән дә курыкмыйлар. Без бу йортта яшәүче әти-әниләр үзебезнең балаларыбыз өчен кайгырабыз, куркабыз. Түбән Кама районы башкарма комитетында этләрне аулап приютка җибәрергә ышандырдылар. Әмма бу гына проблеманы хәл итмәячәк диләр. Многих собак ведь не только мы выпускаем из приютов. Этләрне без генә приютлардан чыгарып җибәрмибез бит. Күп этләр бакча ширкәтләрендә яши. Көз көне хуҗалары киткәч, алар ризык эзли башлый, шәһәргә чыга. Хуҗасыз этләр Казанның Курчатов урамында өерләре белән йөриләр ди монда яшәүчеләр, әмма безнең иҗат төркемне очрамадылар. Алар күп вакытта гаражлар һәм агачлар арасыннан килеп чыга ди Зөһрә Шакирова. Жюриләр менә шушы өсләрдән анда балаларны куркыталар, уйнаган балаларны. Аннан соң монда бит үзебезнең кешеләре дә куркыта чыгып. Трубада кышкын трубада Греция дип яталар менә бу отопительный трубада. Кышкыны тоже була. Менә монда мусор картында карасагыз, анда мондай массалар ята, аларны каяна сырап алып киләләрме, ташылармы, может берәр шата торгандыр. Шунда алар җыелышалар да кимерәләр бизме. Әмма бу этләр Ершов урамында рәхәткә чыккан матрас һәм мендәрләрдә җәелеп яталар. Читтән караганда тыныч күренәләр. Тик ерткыч хайванның уенда ни булуын әйтүе кыен. Быел Казан буенча гына халык контрольнә кыргый этләрне аулауны сорап 5500 гариза килә. Әлеге эш белән Казан башкарма комитеты шөгыльләнә, биредә белдерүләренчә, алар Курчатов урамында узган атнада була. Әмма этләрне таба алмыйлар, бу атнада тагын килеп тикшерергә ышандырдылар. Пересматривать действующее законодательство. Кануннарны үзгәртсәләр, бу мәсьәләне хәл итеп булыр иде. Этләрне тотып алып киткәннән соң, аларны чыгармыйча приютта тотарга кирәк. Халык контроль системасында сукбай этләр белән бәйле гаризалар шактый, аларны якын арада карап, проблеманы хәл итәрлек чара күрергә тиешләр. Руслан Хаснулдинов, Илшат Мөхәммәтов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Урманда да җан исәп үткәрәләр. Татарстандагы пошиларны санаганнар, аларның артуы 12100 башка җиткәнлеге дә ачыклана. Соңгы 10 ел эчендә пошилар саны 6500-гә күбәйгән. Кыргый хайваннарны саклау һәм үрчетүгә уңай шартлар тудыру өчен республиканың биоресурслар буенча дәүләт комитеты ел саен чаралар күрә. Пошилар өчен азык куялар. Алар Татарстан урманнарында яшәүче иң зур кыргый хайван. Авырлыклары 500 килограммга җитә. Биоресурслар буенча комитетта пошилар өчен Татарстан урманнарында шартлар яхшы, ашау җитәрлек дип белдерделәр. Бүген Татарстан премьер-министры Алексей Песошин Вознесенский тракты белән Горький шоссесына дублерлар юллар төзелеше барышы белән танышты. Эшләр график буенча башкарыла. Гвардия урамында инженерлык челтәрләрен урнаштыра башладылар. Исегезгә төшерәбез, М7 юлына чыгачак Вознесенский тракты Мамадыш һәм Өлеше Оренбург трактында бушатачак. Бу Вознесение, Зуркылыки, Самосыр, Салмачы, Привольный, Вишневка бистәләре һәм Весна трак комплексында яшәүчеләрнең тормышын җиңеләйтәчәк. Несмелов урамыннан Арыкчинога кадәр юлны төзүчеләр дә графиктан калышмый, моннан Горький шоссесының дублер юлы узачак. Гараж амнистиясе гамәлгә кергәнгә бер ай узды. Моңа кадәр бу төр милеккә хукукын теркәнмәгәннәр 1 октябрьдән шәхси гаражларны һәм аларны җир участокларын рәсмиләштерүнең гадиләштерелгән ысулыннан файдалана ала. Моның өчен кая мөрәҗәгать итәсе, кемнәр бу мөмкинлектән файдалана аласың? Бүген моңа Росреестр белгечләре ачыклык кертте, милек теркәүдәге башка үзгәрешләрне дә бәян иттеләр. Амнистияга 2004 елның 30 декабрына кадәр төзелгән гаражлар эләгә. Шул рәвешле күпме корылма теркәлер, төгәл билгеле түгел, ил буенча 2 миллион тирәсе. Моның өчен гаражы булганнар документлар һәм гариза белән башкарма комитетка мөрәҗәгать итәргә тиеш. Җир участогын кешенең милки итеп бушлай теркәү турында карарны шунда кабул итәләр һәм документларны Росреестрга җибәрәләр. Әлегә күпчелек ялгышып туры Росреестрга бара.
Тот объект недвижимости. Әгәр объектны аңа зыян китермичә бер урыннан икенче җиргә күчереп булмый икән, ул гараж амнистиясенә эләгә. Металлданмы, кирпечтәнме, агач булырга да мөмкин, онысы мөһим түгел. Әмма мондый корылмаларның хуҗалары әле ялгышып безгә килә. Алар башкарма комитетка барырга тиеш. Тагын бер айдан машина кую урыннарына кагылышлы законга үзгәрешләр гамәлгә керә. Моңа кадәр канунда бу урынның иң зур һәм кичкенә күләме билгеләнә торган булса, 28 октябрьдән максималь габаритлар буенча чикләүләр бетерелә. В Татарстане спрос на машиноместа. Быел республикада машина кую урыннарына сорау узган ел белән чагыштырганда артты. Узган ел 1200 урын теркәлсә, быел инде 5000-нән күбрәк. Шулай ук быелдан Россиянең теләсе кайсы төбәгендә урнашкан милекне урынга бармыйча республикада теркәү мөмкинлеге бар. Аннан читтәгеләр дә актив куллана. Много граждан из других регионов. Төрле төбәкләрдән Татарстанда милек алучылар күп. 8000-нән артык гариза кабул ителде инде. Республика районнарынан гына түгел, төрле төбәкләрдән, Себердән, республика белән кызыксыну зур. 1 сентябрьдән ипотеканы теркәү вакытын киметү буенча проект гамәлдә. Ул бер атна урынына бер тәүлеккә калды. Быел 12000 кеше ипотеканы электрон теркәүгә гариза биргән. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин Казакстанның Казандагы яңа генераль консулы Ерлан Искаков белән очрашты. Дәүләт советы рәисе дипломатны яңа вазифага керешүе белән котлады. Эшендә уңышлар теләде. Ул билгеләп үткәнчә, Казакстан белән Татарстан арасындагы актив хезмәттәшлек илләр арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгытуга ярдәм итә. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан һәм Казакстан халыклары ассамблеясының хезмәттәшлеген нәтиҗәле дип атады. Алар арасында килешү 2010 елның февралендә имзаланган. Фәрит Мөхәммәтшин аның буенча эшне тагын да активлаштырырга тәкъдим итте. Көчле рухлылар гына максатларына ирешә ала, түземнәр генә бәхеткә лаек дип язган Татарстанның халык шагыйре Фәнис Яруллин. Татарстан президент аппараты җитәкчесе Әзгат Сафаров башлангычы белән бүген Казанның Жуковский урамында Фәнис Яруллин яшәгән йорт диварында шагыйрьгә истәлек тактасын ачтылар. Тулырак Айгөл Бәдретдинова. Алтын көздә, кояшлы көндә бүген Жуковский урамы 9-нчы йорт янына Фәнис Яруллин иҗатын сөючеләр җыелды. Шагыйрьнең "Мин тормышны яратам" дип аталган беренче җыентыгы 1964 елда дөнья күрә. Армиядә хезмәт иткән чагында имгәнеп йөри алмаса да, тормышта һәм иҗатта үз урынын таба ул. Шулай булуга карамастан, мин тормышка гашыйк дип, шушы тормышка яратып яши белеп, шушындай шигырьләр китабын чыгара бит беренче. Мин моны үзе бер зур батырлык дип саныйм. Һәрбер кешенең күңелендә, һәрбер кешедә шушындый бер суклану, шушындый бер гыйбрәтле, шушындый бер үрнәк ала торган шәхес. Ул безнең күңелдә һаман яши. Сынчы Фәнил Вәлиуллин да Фәнис Яруллинны көчле шәхес буларак тасвирлый. 46 китап авторы, дуслык ордены иясе, Муса Җәлил һәм Габдулла Тукай премияләре лауреаты. 2001 елда Минтимер Шәймиев указы белән аңа халык шагыйре исемен бирәләр. Мемориаль такта ачу тәкъдиме белән Татарстан президент аппараты җитәкчесе Әсгать Сәфәров чыга. Гомеренең соңгы көннәренә кадәр Фәнис Яруллин әлеге йортта 2нче катта яшәгән, иҗат белән шөгыльләнгән, үзендә кунаклар кабул иткән. Аның белән аралашу сине тагын да бәхетлерәк итә иде дип искә ала Фәнис Яруллинны дуслары. Урыннан козгала алмыйча дистә еллар буе ята, әмма ләкин анда бернинди зарлану юк. Ул тормышның матурлыгын күрә, тормышның гүзәллеген күрә, кешеләрдән яхшылык эзли, һәм аның шигырьләрен укыгач, авыр исе түгел, килсә яшисе килә башлый. Тамашачылар аның җырларын бик яратып тыңлыйлар һәм аның спектаклен карарга яраталар. Ә менә мин әйтик, сатирик язучы буларак аның юмористик хикәяләрен бик яратам. Мемориаль такта ачылу тантанасында бүген Фәнис Яруллинның якташлары һәм тормыш иптәше Нурсия Яруллин да чыгыш ясады. Гадәйлекне ярата идем тырыш иде артыгын инде шундай хәлдә булуына карамастан ул бик күп эшләде. Йокысыз кеше инде ул. Төннәр буе эшләгән вакытта буладыр инде, тикламаган вакытларда. Аның әсәрләре әле бүген дә җыентыкларга тупланып бастырыла, шигырьләрен яттан беләләр. Бер көнеңне бүләк итче миңа, сорамыймын шуннан артыгын. Өр-яңадан терелеп китсен әле, үлеп бара торган шатлыгым. Шатлык учак бит ул. Ә учакка утын истәп тору кирәкле. Учак сүнмәсен дип үзеп салып торам анда йөрәкне. Чын мәгънәсендә татар халкының бөек улы дип атый алам мин аны, һәм ул бик нык, бик зур эз калдырды үзенең әдәбиятында. Без дә инде үз чиратыбызда балаларыбызга шуны түкми чәчми җиткерергә тырышырбыз. Айгөл Бәдретдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.
Бүген Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре милли мәдәни мирасыбыз сериясендәге китапларның тулландырылган Көнбатыш Себер төбәгенә багышланган икенче басмасын тәкъдим итте. Алар Омск, Томск, Новосибирск һәм Төмән өлкәсенең татарлар күпләп яшәгән 100дән артык авылында булып кайта. Себердәге милләттәшләребез белән аралашып, аларның Казан татарлары белән рухи, дини, мәдәни яктан гына түгел, хәтта геннар буенча да бер халык булуына инандылар. Алпамыш дастанын без Алпамыш дибез. Ул безнең 40нчы елларга кадәр Татарстан территорияләрендә язып алынган. Алар аны алып мәмшән диләр. Шулык иштәлек, шулык геройлар, шулык сюжет. Аерма бары исемнәрендә генә күренә. Бу йолаларга да, фольклорның башка жанрларына да карый. Таралып яшиләр. Шуңа күрә аларның чолганышы, аларның табигате, аларның шөгыльләре телдә әлбәттә чагылыштыра. Бу әлбәттә аларның үзенчәлекләре, ләкин бу күренеш аларны гомумән татар халкыннан аермый, үзенчәлеген генә күрсәтә. Себердәге милләттәшләр үзләрен татар халкыннан аерып карамый ди галимнәр. Тел, дин уртак. Биредә яшәүчеләрнең күбесе Татарстаннан бәхет эзләргә чыгып киткән яисә башка сәбәпләр аркасында килеп төпләнгән кешеләр. Күп кенә гаиләләрдә бабалары һәм әбиләре Казаннан булганын да төгәл беләләр диләр. Зыялылар арасында аерым бер кешеләр, алар Себер татарларын аерым бер халык итеп күрәселәре килә. Ләкин менә халык белән сөйләшкәндә сез үзегезне кем дип саныйсыз соң? Сез татар халкының бер өлеше дип саныйсызмы дигәчтен, балам, әбиләр, бабалар, балам, без инде татарлар, без бергә яшәдек, моңа хәтледә, моннан соң да бергә яшәргә насыйп булсын дигән сүзләрне әйтәләр. Өлкәннәр көне уңайыннан ТНВ телеканалы хезмәткәрләре бүген үз ветераннарын котлады. Барлыгы 30га якын кеше. Алар арасында техник хезмәткәрләр, алып баручылар, режиссерлар да бар. Ирле хатынлы Николай һәм Мария Фишбейннар икесе дә телевидениедә хезмәт куйган. Николай ага тәҗрибәсенә Татарстанда гына түгел, бөтен Россиядә таяналар. Ул ТНВның күчмә телевидение станциясендә җирле телеканалларның техник базасында булдырган шәхес. Легендар диктор, Россия һәм Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Рөстәм Набиуллинны эш урынында котладылар. Ул инде 60 елга якын яраткан телевидениесендә хезмәт куя. Кайвакыт урынлы киңәшләре белән дә нык ярдәм итә. Казан телевидение студиясенә диктор булып 1968 елда килгән. Татарстан дәүләт телерадио компаниясенең программалар дирекциясендә җитәкли. Һәр барчабызга остаз, татар телен камил белүче дә ул. Хәзер журналистлар универсаль булу белән кыйммәт. Алар үзләре яза, үзләре төшерә, үзләре монтажлый, эфирга чыгып, аңа комментарий да бирә. Бу зур нәрсә. Очень приятно внимание. Хезмәттәшләремнең шундый зур игътибары мине бик сөендерә. Без бит зур гаилә булып эшләдек. Әле дә аралашып торабыз. Ул коллектив булгачыннан гомер буе шул коллективта эшләгән кеше, аны онытмыйлар икән, аның белән аралашалар икән, аны бәйрәмнәрдә искә алалар икән. Димәк, аңа ул яшәргә көч бирә, дәрт бирә, һәм бу инде үзенә күрә бер яшь буынга да тәрбия. Дзюдо буенча Россия чемпионатында Татарстан беренче тапкыр алтын медаль яулады. Көтеп алынган җиңүне Яршаллы егете Нияз Билалов алып килә. Майкопта үткән әлеге чемпионатта дзюдочы кызларда сынатмада Айгөл Баһауддинова, Александра Гыймалдинова һәм Мария Шекирова бронза медальләр алып кайта. Тулырак Таңсылу Насырова. Татарстанның Россиядәге дзюдо буенча тәүге чемпионын менә шулай алкышлар белән каршы алалар. Нияз Билалов үзе Яршаллыда яши, ә күмәк тренировкаларга Казанга килә. Быел ул дзюдо буенча большой шлем турнирында бронза яулаган. Ә шушы көннәрдә Адыгея Республикасында үткән Россия чемпионатында алтын медальгә лаек була. Россия чемпионатында Билаловның көндәшләре арасында дәрәҗәле спортчылар байтак була. Ярым финалда үзен 2 ел элек җиңгән дзюдочы белән көч сынашырга туры килә. Быел аңа да бирешми, чемпион исемендә ала. Ярышка тактик яктан ныклап әзерләндем. Бу юлы мин күбрәк баш белән уйлап көрәштем һәм җиңдем. Татарстанда дзюдога зур игътибар бирелә. Әлеге спорт түре белән шөгыльләнү өчен заллар ачыла, дәрәҗәле ярышлар үтә. Шуңа да спортчыларның әзерлеге яхшы. Бердәм системабыз бар. Тренерлар штабы, федерация җитәкчелеге, хөкемдарлар коллегиясе, партнерлар, иганәчеләр, Татарстан хакимияте, республиканың спорт министрлыгы. Спортчыларыбызның җиңүләрендә барысы да үзеннән өлеш кертә. Президент Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән Казандагы дзюдо үзәге 3 ел элек тулысынча төзекләндерелә. Биредә спорт белән шөгыльләнергә уңайлыклар юк иде. Залны тулысынча төзекләндерделәр. Хәзер монда якты, татами җәйделәр. Дзюдо өчен мондый яхшы комплекс Россиядә бердән-бер дияргә була. Дзюдо белән шөгыльләнергә теләүче
кызлар саны елдан-ел арта. София Шакирова Олимпия чемпионы булырга хыяллана. Я занимаюсь Дзюдоны бик яратам, абыйларым белән бергә шөгыльләнәм. Бөтен гаиләбез дзюдоны ярата. А Татарстанның Россиядәге дзюдо буенча беренче чемпионы Нияз Билалов 2024 елда Парижда үтәчәк җәйге Олимпия уеннарына әзерләнә. Онда да алтын медаль яуларга тели. Я горжусь, что я татарин, и горжусь представлять Республику Татарстан на всероссийских и международных соревнованиях. Таңсылу Насырова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Бүгінге менә шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да исән иминлек булыгыз. Санаторий Татнефти проводит квалифицированное лечение после перенесенных вирусных заболеваний, физиотерапевтическое лечение, теплолечение, восстановление адаптации к физическим нагрузкам, современное инновационное оборудование и отличные условия ждут вас в наших санаториях. Подробную информацию вы можете узнать по номеру 38 63 98. Акбарс Медмобиль кушымтасы сезнең сәламәтлегегез өчен уңайлы сервис. Компания белгече белән туры элемтә. Полис нигезендә алынган медицина хезмәтләре исемлеге, мөрәҗәгать юллау мөмкинлеге. Медицина иминияты полиса сезнең телефонда, App Store һәм Google Play'да бушлай yüklәгез. На предприятие в поселок Левченко срочно требуется менеджер по продажам, кладовщики, грузчики, расфасовщики, водители автопогрузчиков. Телефон 259 04 48. И вы скажете: я вижу. Лазерная коррекция зрения LASIK 14 900 рублей. Фемто LASIK 49 900. Клиника «Третий глаз». Хирургическое лечение в стационаре «Здоровье семьи». Высококвалифицированные хирурги. Современные операционные, комфортные палаты. Казань, 2-я юго-западная, 35. Начинайте получать пенсию на карту «Забота». Вернем до 1000 рублей от покупок лекарств и продуктов. Оформите карту на сайте akbars.ru или в офисах банка. В доме моем случилась беда. Мыши гуляли туда и сюда. Тогда приобрел я клей Котофей. И за неделю поймал всех мышей. Hürmetli teatr сөючеләр, 1 октябрьдә легендар Зәңгәр шәл спектакле белән Камал театры яңа сезонын ача. 116 сезонны бергә каршылыйк. 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Гүзәлем яулыклар һәм тюрбаннар кибетләрендә көзгә грандиоз акция. Бары тик сентябрь аенда гына 50%-ка кадәр ташламалар. Гүзәлем кибетләр шелтәре. Без мөлаем булырга лаек. Бомбические цены на товары месяца. Конфеты «Самый умный» 249 рублей 99 копеек. Чай «Чемпион черный» 199,99. Кофе «Жокей Триумф» 99,99. До встречи в Находке. Срок акции по 30 сентября 2021 года. Подробности у продавцов. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Еңелек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз Данил Мастерга кичектереп төләү шартлары белән заказ бирегез. Сентябрь ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер телефоны 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Знакайда аязучан болыты көн көтелә, явым-төшемнәрсез. Республикабызда антициклон тәэсире көчле, шулай да көндезге сәгатьләрдә урыны белән яңгыр сибелеп үтәчәк. Түбәндәрәк урнашкан районнарда төнлә температура -4 градуска төшә, төньяк чыгышта көндез 8 градус җыла. Татарстанның дөньяга Әгерҗе, Минзәлә, Мензелеста иртән кояшлы, көндез болытлы булачак. Алда көннәрдә температура күтәрелә, һава шартлары уңай якка үзгәрә ди фаразлы синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта иртәдән кичкә кадәр болытлы көн көтелә, төньяктан уртача тизлектә җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә температура берничә градуска күтәрелә, ә менә явым-төшемнәр көтелми. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта шулай ук көн болытлы, температура нибары 8 градус. Халык сынамышлары буенча бу көннәрдә пәрәүзләр күп очса, көз җылы, кыш салкын килер диләр. Казанда көн болытлы булачак, явым-төшемнәр көтелми, 11 градус җыла. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 764 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 77%. Җирнең магнит кары тыныч. Бүгенгә менә шулар, сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исәнмесез булыгыз.